Кишке 9-ші арты эфирді Тотарастан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал қайырлы кеш һәм бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Қазан зор футболға шумды. Площадка фан-феста за 4 дня работы через себя пропустила 150 тысяч болельщиков. Әлігі 4 күнде дейін нәтижелер шығарыға бұла. Бұлар хақында толырақ Нияз Рахман. Лайықлы елыны қойшан күтесі. Бізге ішерге. И онлары нәрсе әлімен жетеммәлі ол бозырысқа. Пенсия яшын арттыру турында халық не ойлай, нинди фикірлер яңғырай. Гүлнәс Сайфудинова шул хақта. Түрәләр шүлмәк батты, күрәшшілер бел алышты. Алтай крайында узған Сабантуй бізәкләр Ләйсән Сабирова репортажында. Фильмына декорациялар төзелә башлады. Уже интерьер дома коменданта. В данный момент идет уборка помещения. Лаиш районынан Айгүл Бәдретдинова репортажы. Бірінші шынығы алдық, ең қызығы алды әлі. Футбол бойынша дүния чемпионаты отнағына түгіл ой бойы тілден түшмеген тема бүтін Россия халық фикірін үйрен өзегіннен мұның шулай екенін дәлелдеуші мәғлімет сұраштырылушыларының 64% ойындарыны дайыми көзетіп бара екен. Чемпионатның 4 күніндегіне Қазандағы жанатарлар зонасында 150 мың кіші болған. Қонақханалар 90%-ға толы, 6 июльге қадар Қазанда есе 200 мың турист келуін күтеді. Бірінші рекордлар һәм башқарылған ішлер хақында Нияз Рахман. Дөньяның төрле пишмакларыннан килгән футбол сөючеләрне волонтерлар каршы ала. Казанда бүген алар меңнән артык. Җанатарлар футбол сөючеләр саны конфедерациялар кубогыннан нык аерыла, ди Алтына Идиятуллина. Узган елны волонтер булган идем Кубок конфедерациядә, һәм миңа бик ошады, һәм бу елны мин теләдем волонтер булырга тагында. Бөтен дөнья уены, футбол уены, без алар белән бик яхшы аралашабыз, чөнки без һәр волонтер инглиз телен яхшы белә. Һәм алар бик якты кешеләр, актив кешеләр. Ачык Казан кунакларын һәр адым сайын очратырга була, башкалада шушы көннәрдә генә 10 мең Австралия җанатары булып китә. Майя белән Седрик, мәсәлән, Франциядән. Максатлары бөтен Россияны урап чыгу, җанатарлар фестивале шаккаттыра үзләрен. Бу бик кызык һәм монда күңелле. Әгәр дә син кәефеңне күтәрергә телисең икән, бу мәйданга рәхим ит. Минем бүген фан-фест зонасында буласым килә. Мин инде Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләрендә булырга өлгердем. Уеннарны нәкъ менә җанатарлар мәйданында карыйм. Бүген дә монда булачакмын. Казанда футбол бәйрәменең төп мәйданнарының берсе ул әлбәттә җанатарлар зонасы. Әлегә зур ярышлардан ибарә 4 көн көне узды, ләкин инде бу вакыт аралыгында барлыгы 150 меңнән артык җанатар монда булырга өлгерә. Әбит чемпионатның әле башлыгына. Казанда гылучы туристларның саны шәһәрдә утыртылган 7 миллион чәчәккә җитмәсә дә, саннар саллы. Башкала кунакханлары инде тәмам тулган һәм бу атнада әле тагын Иран, Польша һәм Колумбия җанатарларын көтәләр. Нижняя планка хостелов 90% на уеннар булган көнне кунакханалар, хостеллар 90%-ка кадәр тула, ә кайберләре хәтта тулысынча. Туристлар бик күп, тегәл саннарны соңрак хәбәр итә алачакбыз. Төрле чикләүләр, юллар ябылуны аңлап кабул итәргә чакырамыр. Футбол бәйрәме тиз уза, ә хатирәсе калады шәһәр башлыгы. Дай бог останется золотой страницей в истории. Кудай кушып, әлеге чара шәһәр, республика, ил тарихы битләренә алтын хәрефләр белән язылсын. Без яуланган биеклек узак еллар хезмәт итсен иде. Казанда бу атнада Испания, Иран, Көньяк Корея һәм Германия җанатарларын көтәләр. Моннан тыш плей-офф өлешендә дә Казан Арена 2 уенны кабул итә. Димәк, Казанда әле кызу булачак. Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңагылсыр каналы. Казанда футбол бойынша дөнья чемпионатында катнашучыларга һәм аны караучыларга 277 табип ярдәм күрсәтергә әзер. Резервта тагын 48 хезмәткәр бар. Медицинага кагылышлы барлык таләпләр Халыкара футбол федерациясе тарафыннан билгеләнгән тулырак алдагы материалда. Казанда Австралия һәм Франция командалары арасында узган беренче матч уенчылар өчен генә түгел, медицина хезмәткәрләре өчен дә җаваплы көн иде. Барда тыныч үтә. На 112, если на улице где-то действительно оказался там и корейские болельщики. Әгәр дә урамда Корея яки Япония җанатары үзен начар хис итсә, без 112 хезмәтенә шалтыратабыз. Аның ярдәмендә без теләсә нинди мөрәҗәгатьне тәрҗемә итә алабыз. Кесе телефоны аша чит ил җанатары аралаша диспетчер шалтыратуны медицина хезмәткәренә тәрҗемә итә. Барсада тегел билгеленгән препаратларның күпме күләмдә һәм нинди төрдәгеләре булуына кадәр бу FIFA таләпләренең төп аермасы. Очень четко регламентировано. Препаратларның күпме күләмдә һәм нинди төрдәгеләре булуы ачык күрсәтелгән, шулай ук мобиль пунктлар һәм бригадаларның тулыландыру регламенты да бар.
Жанатарлар фестивалінде де кем дегенде 5 мобиль бригады шлей, шулай ук реанимация хэм йотак болған медпункт табар. Чтобы мы могли оказать первую медицинскую помощь, не отложить. Жанатарлар фестивалина барып жету үшін хэм пациентның халі ауыр болған шырақты аны 7-ші шағар хостаханасына 5 минутта елтеп жеткірі. Госпитализация 15 минуттан ортпасқа тейш. Фанатлар зонысында ердемге шулай ук ашық гезлі волонтерлар да келе. Олар футбол жанатарлары білен табиплар бір-бірсін оңларсын үшін борсында шлей. Тәржімейді біз, врачлар, біз табиплар білен бірге ері, біз хам тәржімей асы, біз англис тілінен, рус тіліне. Борлығы 26 ашқы жердем бригадысы хам 12 медпункт жанатарларға ердем көрсетірге әзір. Олар жанатарлар фестивалінде де Қозан арена стадионында да бар. Шулай ұқ 25 мобиль бригада тілесе қойсы минутта ердем қолы сұзалы. Гүзел Әлімова, Руслан Хасниддинов, Әмир Зәлюшев, Яңағасыр каналы. Бүгін Түбән Новгород стадионында футбол қараушылар соны бойынша рекорд қойылған. Швеция Корея ойынын 42 мыңнан артық кіші қорай. Ол 1-0 есебі білен тамамлана. Рекордлы соннар жанатарлар майданында да бар. Бүгін кеш ісе Қозандағы фан зонада мыңләген кіші Сочиның Фишт стадионында Бельгия һәм Панама ойынын қарарға жиылды. Матч ярты сағателік түгелленді. Есеп 3-0 Бельгия файдасына. Қозанның қунақшылығына енот топ түшірген ол Қытайдан келген футбол жанатарының бармағын тішлі хиратқа ашығыш ердем шақыралар. Табиблар тейшіні медицины ердемі көрсеткен соңынан ашықланғанша, Қытай кішісі енотны тұтып қорамақшы бола екен, әженлік оның езгі ниетін оңламаған. Біз шулымайдан бүгін Қозан халқынан енотның не ішін қунақлар алдында өзін шулай нашар тұтқаны турында фикірлерін білдік. Енот тышнады енді кішіні, но темнап тышнады. Біздің ша, тотырша. Мне кажется, он просто обрадовал. Мен ақолса ол қуанышынан тышлаған, өпкен деп қабыл етерге керек. Наверное, потому что была плохая погода. Бәлкі хоман солқын болғанға, жылы жай жетмейінге ошу келген шағы болғандыр. Если он укусил, стоит его простить. Әгер тышлаған екен, енді оны ғафу итерге, печенье берерге бола, кішілер де олғыша. Во-первых, это зверь дикий. Енот ол қырғи хайуан, бұлай ғана тышлеме. Демек, бұл Қытай кішісі өзін ношар тұтқан деп юрарға бола. Это может в любой момент случиться. Мұндай хәлләр тілесе кім білен келіп шығарға мүмкін. Әхәзір өтті де жидді темаға күшебіз. Лойықлы елға ашықма бүгін Дәулет Думысының қызмет бойынша комитеті пенсия турындағы закон проектін қорай башлады. Анан тиішлі нормаларға туры келу-келмәуі текшірілгеннен соң ұл түбеклерге юлланашақ. Жинтікілі фикір алышу үшін. Еш ортудан нәрсе күтерге фикірлеріні Гүлна Сайфеддинова топлады. Инде бір отына Альбина Горбунова үшке күңілді ауырлық білен бара, яңалық шулай тәсір еткен. Хазыранға 52 яш, 3 елден лайықлы елға кету тұрында қиялана. Яңа шастаны башласалар, тағын 3 ел үстелі. Мен қалған 3 ел шілерге пенсияға, а қазір 6 ел шілем мен. Мен риза тұғыланым білен. Неге мен тағын 3 ел, мен бетінде аны күттім. Бізде пенсия еші енді көптен өзгермеген. Үстеуіне қолықның ғымыр ұзынлығы артқан, мұннан тұш 90-шы иларда бір пенсионерға 4 ішші тұры келсе, қазір 2-ден әзірек. Пенсионерларына кім тәмін етер, яңалықның сәбәбін шулай деп аңлаталар. Қазір пенсияға шығы уақытын иратлар үшін 5, ә қатын қызларға 8 илға арттырыға тәғдім етелер. Бұл яңалық бірінші болып 1959-шы илғы иратлар, хәм 1964-шы илда туған қатын қызларға қағылашақ. Олар пенсияға 2020-шы илда шығашақ, күткеннен 1 илға сұңырақ. Көшіш уақыты иратлар үшін 10, қатын қызларға 16 ел. 63 хәм 65 яшлік сонларға 2028-ші хәм 2034-ші елға жетешек біз. Тоғын бір өзгеріш, оның негізінде пенсия көлемі қызмет хақының 40%-ынан кем болмасқа тиеш. Есепләгенде қазіргі балалар системасынан бош тартырға жиыналар. Здесь есть определенная методология, которая не наша. Қызмет хақы бойынша халық райышманың әлігі 40%-ны есепле тұрған алымнары бар. Ол сырқауханада орташа температура кебек болмаяшақ. Есепләп, һәр кім үшін шәхси булырға тиеш. Балалар системасынан китәргә туры килә. Бу ауыр карар, әммә безгә аны кабул итәргә кирәк. Үзгәрешләр пенсия күләмен арттырырга мөмкинлек бирәчәк дип ышандыралар. Без бүген Думадагы депутат Айрат Фәррах белән элемтәгә кердек. Пенсияның күләме зуррак була. Һәм менә бу үзгәреш бик кирәк үзгәреш. Менә бу үзгәрешне үткәрмичә берничә пенсияның күләме күбрәк булмый. Халык исә моңа кызыгып артыгын эшләргә әзер түгел. 55-тә чыгам дип ниттем дә бит инде уже тие. Планлаштырдым инде. А хәзер инде миңа нәрсә дип әйтәләр. 8 ел тагын эшләргә мин инде. Мин бит инде уже теге ниетмешле государствога эшләдем инде. Житте бит инде уже. Башы артылды.
Например, меня хазар там было 2 ел қалды пенсияға, было 5 ел было. Кейфлер түшті, бір нендей үмітлер келешекке юк шекелі хазар. Неші кенді мина, бізге ішлерге. И онлары нәрсе әлімен жетеммәлі ол бозырысқа. Отнаның ең мұхим темысына жидді сейлеші барға шолық шойыртуға күшті интернетті мәңгі еш қолабыз деп хүкіметке рәхмәт оқилар. Сіз қойшан бұшысыз, 63-те деген мәзәклер де бар. Қызметтешілеріміз туры эфирға құлық аппараты кейіп шығасы болыр ма деп шойырта. Бұ законға қората имза да жиялар. Бүгін закон проекті Дәулет Думасының қызмет комитетінде қоралды, қазір түбәкілерге жіберілешек. Гүлнәс Сайфетдинова, Андрес Талцев, Яңа ғасыр каналы. Машина йөртергә дә өйрәнәчәкләр, ә иң кыюлар парашюттан да сикерә алачак. Татарстанда яшүсмерләр өчен шундый кызыклы программа әзерләнгән. Быел 2000 лагерьда 220 меңгә якын бала ял итәчәк. Кемнәр инде сәламәтлеген яхшырта башлады, ә кемнәр үзенең ял шаратын зарыгып көтә. Тулырак Руслан Хуснутдинов. Ялқын ял лагерында балалар тауышы түнле генә тына, күндіз һәр кем үзенә хуш килгән спорт төре белән шөгыльләнә. Защитник и два нападающих через одного игрока. Кызыл футболкалы кызлар күзләре бәйле килештә тупны кәрҗингә ата ала. Нойлә Җамалетдинова 6 ел баскетбол белән шөгыльләнә. Каникул вакытында да кулыннан туп төшми. Без монда бер атна уже торабыз. Безнең монда тренировкалар була. Без иртә белән йөгерәбез, кич белән площадкада булабыз. Гейбәт коллектив. Монда саф һава. Ялқын ял лагерында яшәү өчен барлыгы 4 корпус каралган, аларның никадәр заманча булуы, юллама сатып алган вакытта бәясенә дә бәйле. Мисал өчен бирдә 18 көн ял итү атана кисәсенә 5500-дән алып 12000 сумга кадәр төшә. Ә калган чыгымны республика бюджетыннан каплыйлар. Быел моңа 1 миллиард 458 миллион сум акча бүленгән. Авыр хәлле гаиләдән 13616 бала сәламәтлеген бушлай яхшырта. Елдагыча безнекләр Краснодар крае белән Кырымда да ял итә алачак. Кара диңгез буена безнең инде 15 июньдә беренче состав китте Анапага. Инде тимер юл транспорты белән. Анда безнең 138 бала ял итәчәк. Һәм инде 3 июнь көнне безнең Кырымга беренче авиасостав китте. Һәр лагерьда кызыктыргыч программа. Әйтик, Биектау районында балалар парашюттан сикерә алса, Азнакайда машина йөртергә өйрәтәчәкләр. Ә Түбән Камада Шулман лагерында 165 бала өчен сабантуй уздыралар. Каждый день у нас ежедневно проходит массовые мероприятия по планшету. Көн сайын төрле күңелле чаралар үтә, ярышлар, конкурслар уздырырга тырышабыз. Татарстанда балалар өчен ял лагерьлары август ахырына кадәр эшләячәк. Руслан Сидинов, Рәмзил Гарипов, Алсу Русланова, Марсель Джураев, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Фильмына декорацияләр төзелә башлады. Уже интерьер дома коменданта. В данный момент идет уборка помещения. Лаиш районыннан Айгел Бәдретдинова репортажы. Төрле милләт вәкилләре татарча көрәшә. Ничек яшәүшен, һәм нинди көрәшләр көрәшәләрне, заман белән нинди уеннар уйнарга күрсәтәсе килә. Мингәрдә узган дөнья чемпионаты турында Илдар Сафиуллин. Алтай тауларында Татар Сабантуе. Бу елларда Алтай краенда Татарстан президенты катнашында милли бейрәм гүрләде. Ул табигать кочагында Бирюзовая Катунь туризм һәм ял зонасында узды. Алтайга бейрәм кәйфен зәйрайны алып килде. Сабантуе бизәкләре турында тулырак Лейсан Сабирова. Алтай болыннарында татар көйләрен сызалар кунакларны зәй шәкшәге белән сыйлыйлар. Быел Алтай краендагы бәйрәм чит төбәкләрдә узучы сабантуйларын ашып җибәрә. Сабантуй ул татар халкы өчен иң яраткан бәйрәм һәм ул хәбәр татарлар өчен генә түгел, ул бөтен Россия халкы өчен зур бәйрәм. Бүгенге көндә 57 Россия өлкәсендә 30 илдә без сабантуйларны үткәрәбез һәм шулай итеп, бергә-бергә җыелырга киләчәктә дә насыйп булсын. Сабантуй Алтайда 1994 елдан уза. Быел уздыру урны итеп иң матур җирләрнең берсе Березовая Катунь турист ял зонасы билгеләнде. Күңеләшү программасы Зәй районыннан. Яшеллеккә күмелгән тау итәгендә татар йорты урнашкан. Кунаклар милли көнкүреш һәм сабантуй бизәкләре белән таныша. Килгән һәркемне мич коймагы белән сыйлыйлар. Кыз озату йоласын күрсәтәләр. Шунда ук кунаклар җитезлектә көч сынашты. Катыктан акча эзләде. Бүрәнәгә үрмәләделәр. Капчык белән сугыштылар. Киянтә чиләк белән су ташыдылар. Ә Алтай Республикасы башлыгы чүлмәк ватып карады.
Ильхам исемле баланы тышауын кесерге тәкъдим итәбез. Сабантуйга Алтай татарлары үз йоласында истеде. Кичкене Ильхамның тәпи китүен күрсәттеләр. Ә монда яшәүче халыкларның тиез иендә уңыш сорадылар. Сугатлар бек булсына да Сабантуй крашсыз булмай, майдан ортасында иң көчле крашчылар бил алышты. Татарстан президенты бүләге автомобиль Алтайда калды. Европа чемпионы Виталий Щур жилдерәчәк аңарда. Алтай краеннан Ләйсән Сабирова, Марат Хөсәйнов, Яңа ғасыр каналы. Сабантуй Казанда шимбе 23 июньдә узачак. Быел бер юлы 2 майданда Иделбой районының Мирный бистәсендәге каенлыкта һәм Киров районының Аккош күле буенда. Тизлек һәм моторлык яратучыларны көннең 2-нче яртысында Казан ипподромында ач чабышларын карага көтәләр. Пышкы тавышы тынып тормый. Сабантуй булачак майданда яңа йортлар күтәрәләр. Оештыручыларның максаты милли ишек аллары булдырып, һәр халыкның йолаларын, ризыкларын, эчемлекләрен, кунакчылыгын күрсәтү. Татар ишек алды, әлбәттә инде. Аннарысын урыс ишек алды булачак, һәм инде чуваш ишек алды була инде. Менә 6 безнең 6 район 6 ишек алдын ясый. Аккош күле буендагы мәйданда Сабантуй соңгы 4 елда оештырылмаган. Узган ел күлнең суын чистартканнар, ял итәргә килүчеләрдән әлеге тәртипне саклау сорала. Нәкшушы урында Сабантуй батырлары көч сынашачак. Монда көрәш мәйданы була, әйләнәшәдә генә сәхнә, анда татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясаячак. Ә бүген монда эш гөрли. Юллар салалар, скамьяларны ышкылап буйлар. 23 июньдә барлык казанларны һәм кунакларны шушында көтәләр. Мәйданнарны өлгертәчәкләр. Руль артында килүчеләргә автомобильләрен трассадан ерак түгел махсус парковкада калдырырга туры килә. Халыкны мәйданга кадәр автобуслар китереп җиткерә. Янәшәдәге рамплер тукталышыннан бушлай маршрутлар йөри. Әйдер буй районындағы қойындыққа автобуслар 4 тукталыштан қозғалып кете. Билет бейесі 25 сум. По данным маршрутам будет осуществлять... Бордағы 76 автобус ерешек, иртәнге 8-дән башлап, халықны мейданға китере башлайлар. Сабантуй біткәш, иләріне қайтарылар. Праздник, который объединяет поколение. Бу бәйрәм буынларыны бірләштірә, қазанларында қунақларыны көтәбіз, ғайләләрі, әби бабайлары, балалары білән келсіннәр, татар милетінің мирасын шағылдырған бәйрәм ал. Аккош күле белән каенлыктагы мәйданда Сабантуй иртәнге 10-да башлана. Әтештән соң Казан ипподромында ат чабышлары көтелә. Фәрзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Казан паркында китапхана Лобачевский скверында бүген китап укырга була иде. Милли китапхана ачык һавада төрле басмалар тәкъдим итте. Язучы һәм шагыйрьләр, мәдәният һәм сәнгать әһелләре төрле әсәрләрдән өзекләр укыды. Балаларга китап басу буенча мастер-класс күрсәттеләр. Алар футбол темасына рәсемнәр ясады һәм әлбәттә квест эстафета узды. Әмінә Россиядә иң күп укылучы китаплар исемлегенә кергән Зөләйха күзләрен ача романы буенча фильм төшерүгә әзерлек бара. Лоиш районында моның тулы бер яңа авылында төзиләр, исегезгә төшерәбез. Әлеге кинокартинаны Россия телеканалы заказы буенча Русская кинокомпаниясе төшерә. Лоиш урманы тайгага, Чулман елгасы исә Ангарага әйләнгән. Монда төзелгән йортларда романның кайсы урыннарын гәүдәләндерәчәкләр тулырақ Айгөл Бәдретдинова. В данный момент у нас готовится уже интерьер дома коменданта. В данный момент идет уборка помещения. Романдагы төп вакыйгалар барган комендант йорты инде әзер диярлек. Аннан Чулман елгасына искиткеч күренеш ачыла. Вид на реку Кама, но она у нас по сюжету как Ангара. Бу Чулман елгасының иң киң өлеше 2-нче ярга кадәр 43 километр. Әлеге табигать күренеше нәкъ менә тайгадагы Ангара елгасын кабатлый. 5 атна элек биредә бер корылмада юк иде, ә хәзер яр буенда нәкъ китапта сүрәтләнгәнчә Шын Симрук бистәсен күрергә мөмкин. Барлыгы 18 бина, шуларның 7-сендә 20-нче гасыр башындагы мохит булдырылачак, госпиталь, клуб, мунча тезиләр. Вот завершен практически без окон и дверей барак 2. Менә монда 2-нче барак төзелеше тәмамланып килә. Романдагы күп күренешләр төшереләчәк ашханада әзер диярлек. 9 рәссам декоратордан торган команда «Викинг», «Скиф», «Топор» кебек танылган фильмнар бизәлешен булдырган. Симрук бистәсе дә нәкъ романдагы ша булачак, шын фотосүрәтләргә нигезләнеп төзиләр. Основные проблемы – это перепады высот. Төп проблема – ул яр буендагы төрле биеклекләр. Биналарны утырту өчен җиргә 5 метрлы субайлар кагып кертергә туры килде. Шулай да Чулман буе иң камиле диләр. Тайгага төшерү төркемен алып чыгу кыен, инфраструктура юк. Архангельск өлкәсендәге утрау янына килә торган түгел. Татарстанны сайлауларына җирле халык аеруча сөйне. Бу декорация бөтенсе безгә Лоиш шәһәрендә калачак. Ул туризм өчен бик әйбәт булачак. Без инде монда туристларны җәлеп итәчәкбез. Аны хәзер вакытта менә вариантлар карала менә ничек кулланырга бу йортларны. Төзелеш эшләре 2 айдан төгәлләнеп, август ахырында күп серияле картинаны төшерә башларга планлаштыралар. Лоиш районыннан Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа ғасыр каналы.
Сезонның соңғы премьерасы Кәрім Тинчурин есіміндегі Тотар дәулет драма һәм комедия театры 21-ші һәм 29-ші июнде тамашашыларға Туфан Миннуллиннің «Олай түгіл, бұлай ол» комедиясын тәқдим итә. Тинчуринлар спектакльге ничек әзірләнә? Хәбәршілеріміз барып көрді. Үзәкте іш буын язмышы, хәрбірсінің тұрмышқа қорашы түрлі. Яшлар үзләрінше яшарға тілей, ұлылар өз тәжірбесін ерете. Ғойлә тұрмышы тұрында, мәңгіл қиметлер тұрында, ир білі қатын арасындағы мінәсәбәтлер, әби бабай, еш келіннер, орта келіннер, буынлар арасындағы мінәсәбәтлер, алар шындай... Тұрмышшан етіп язылған, тұрмышшан етіп берілген. Драматург Туфан Миңнуллиннің «Олай түгіл, бұлай ол» әсәрі мұнан көп еллар ілік язылған болса да, әлі де актуалігін жоғалтмай. Комедия аты есімі кім? Ойырлабыз хош енді, оғасулар, ойлы кеште бақшада деп есімләген ойрым сюжетқа қырылған дүрт мүстәқил бөліктен ғибарат. Дүрт скетч болса да, біз алты артист, ол алты артист, біз 26 образ басқарамыз. Харбер скетч ол кішкене ғана микроспектакль деп айтайм. Өзіншәлікле тұрмышлы бірсінде бұл бара, екіншісінде екінші әйбі. Тамашашы оркестр білен башқарылған жырларыны тыңлай. Комедия Туфан Миңнуллинға қос нішке юмор білен суғарылған. Режиссер Рашид Захидуллин әсәріні тамашашыға авторның бір сөзінде өзгертмейше жеткерге тілей. Туфан Абидің тілі матураны. Анын мына биз текстине саклап калырга тырыштык бу спектакльде да инде. Туфан абинин тексти биринчиде өзгермесе тулайым берилди. Олай түгел булай ул премьерасы тамашачы хузурна 21-ші һәм 29-ші июнда тәкъдим ителә. Шулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Планета күрешчілерінің өзі дүния чемпионаты. Бұй елларда олар Собар айнының Менгер ауылына жиылды. 42 илден 150 күреші біл алышты. Бұ ұзған ел білен шағыштырғанда 3 топқырға көбірек деген сөз. Әлбетті, әкелемді осыл тотар егітлеріне теңнер табылмай. Күрешчі халықның ботырлары тұрында Илдар Сафиулин. Бил алушыларының ни дәрежеде юғары һәм затлы болуы төп бүләк тәкедән һәм аның бормалы мөгезеннән үк күренеп тора. Кайсыгыз мине жилкәсенә күтәреп салар дигәндәй, ғорур һәм җитди караш белән мәйданны күзәтә. Театр кино һәм шишне белмәсеннән башланган кебек көрәш тә келәмгә чыккан чук башлана. Дөнья чемпионатына килгән үзбәк һәм кыргыз егетләре билләрен сынап карай. Аларның милли спорты татар көрәшенә ошаган. Үзләрендә иң көчлесе булсалар да, монда көчлеләрнең күп булуын таный егетләр. Әмма ничек кенә булмасын, батырга каршы мәйданга чыгу үзе егетлек. У нас есть национальная борьба тренда. Безнең милли көрәшебез бар, шуңа бу ярыштан читтә кала алмадык. Бу бит дәрәҗәле чемпионат. Дөнья күләм бәйге, әлбәттә, һәр милләтнең үзенчәлекләре Шағылыш таба, ұл шуңысы білен қызықта, мұнда бүтін күшлерді көтеріңке кәйіфлі, мина бі күші. Қырғыз, қозақ, марва үзбәкілергіне түгіл, бұйыл 42 илден пәхлеонлар жиылды. Шетіл қонақлары күрештен тұқтап тұрған арада башқа бәйгілерінде көзәте. Бізді милли күреш түрі Америка халық стилі деп атала өзі біздің спортшыларыны сынап қарар үшін тәжірибе ортақшыға деп келдік. Әлбәттә, татар күреші біздікінен айырыла. Мұнда физик яқтан күштірек, әрекетшенірек, жетізірек боларға керек. Күреш Мингер Сабан тойының езі қошына әуірілді. Мұндағы тамашыға құзырлану үшін елдан ел көбірек халық жиыла. 50 мін кіші жиыла. Мұндан бұ жерде күрешіні яраталар. Қазір чемпионат мері футбол бойынша бара, но біздің аудитория өзі біздікі. Күреш бәйгісінің футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында ұлуы да ұшырақлығына түгел. Мақсат Қозанға келген қонақларына фұрсаттан файдаланып, милли бейрәмбіз білен таныштыру. Біздің халықтың тарихы, біздің халықтың культурасы, біздің халықтың нешек яшай үшін, һәм нинди күрешләр күрешәләрне, заманда нинди ұйымнар ойнағаны көрсәтегісі килә. Алар үзләре кайтып, үз илләрендә шушы әйберләрне күрсәтсеннәр өчен эшләнергә бүген. Сабыр ғана басып тұрушы тәке ниһайәт хужасын тапты. Төп жеңуші Россия жиылма командасы. Жиде орлықта өзіміздің батырларымызға татар егітлеріне теңнер табылмай. Милли жиылмада Татарстан данын Азат Нұрмұхаммәтов, Әринас Калимуллин, Илмир Тахватуллин яқылады. Түн ортасына қадар дәвам еткен милли бәйрәм күген салют безеді. Сабадан Илдар Сафиуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Әнолома бұ, әлі башқа хикмет мә бұ елларды түбән камыда ешевшілер көкте ғадәти болмаған әйбір көріп шоқ қата. Ол бик тез үші, өзі артынан оқсыл түстегі із қалдырады, оны көрушілері шынлықта есе. Мұндай мұғжизаны біздің республикадағына түгіл, Российның тағым бірінші түбігінде де көргенлер. Сұңырақ бұ объектнің Плесецк космодромынан жіберілген ГЛОНАСС әмі ершені болуы да ұшықлана. Үшқанда ракетінің башы ойырлаш, ұннан соң хавада бик мотор көрініш барлыққа келе.
Бүгінгі мені шундай хабарлар еді. Оңыштар сізге, хәм әлбетті, Яңа ғасыр каналында ғана қалығыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. 30 август Пирамида. Болгар радиосының бәйрәм концерты. Татар эстрадасының популяр җырчылары бер сәхнәдә. Баштана 18 сәгатьтә. Актив һәм сәламәт булу бик мөһим. Үз кешегезгә ышанычны саклап калуда сезгә мәҗбүри медицина иминияте полисы буенча диспансеризация үтү ярдәм итәр. Әгәр яшегез быел эшкә бүленә икән, поликлиникада бушлай тикшеренүләр узыгыз, анализлар бирегез һәм табибтан киңәшләр алыгыз. Диспансеризация авыруны башлангыч чорында ачыклап, аны вакытында дәвалый башлауга этәргеч бирәчәк. Үзегез белән паспорт һәм мәҗбүри медицина иминияте полисын алып барырга онытмагыз. Диспансеризациягә язылыгыз. Сәламәтлегегезне куркыныч астына куймагыз. Барлык сорауларыгыз буенча да үз иминият компаниягезгә мөрәҗәгать итегез. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез. Уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетага язылучыларның белдерү һәм котлаулары бушлай басыла. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Казанские ведомости. Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики Казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против? Я за. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника «Кузляр». Мы тщательно проверяем аккумуляторы ОКОМ. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи, соответствие всем техническим характеристикам, отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. ОКОМ. Гарантия 36 месяцев. «Фармленд» футболит цены. 20 июня во всех аптеках «Фармленд» скидка 18% на все. 20 июня со скидкой 18%. Спешите «Фармленд». Так, чай пил? Пил. Мал? Мед. А, мед ел. И пил тоже. А май? Май ел. Май не ел. Елмай. Натуральное масло Елмай в магазинах Августина. Спешите. Елмай, ошатуется с май. Сәнмәсез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабыздагы һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Даниил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Даниил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июнь аенда 20% ташлама белән. Даниил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чагышта аз булытлы һава, температура 16 градус. Ниһаят, республикабызда җәйге һава торышы хакимлек итә. Үткән елларда кояшлы антициклон тәсирендә көн җылытты, җылы һава атна дәвамында саклана дип вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көн чагышта да 27 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида шулай ук җылы һава көтелә, 26 градуска кадәр. Сишәмбе көнне аз булытлы һава көтелә, көн җилсез һәм яңгырсыз булачак. Төньяк көнбатыш аршы, Кукмара, Балтачта көн кояшлы булыр дип көтелә. Көньяк көнбатыш, Булугар, Буа, Чүпрәлдә температура шактый күтәрелә, яу төшүләр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда төнлә дә көндез дә җылы булачак. Яңгыр явуы ихтималы аз. Җәй матур кояшлы көннәре белән сөендерүен дәвам итә. Җәй сулышын без дә тоеп яшик. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292-66-77. Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77.
Қозанның шешек үстірушілері барығызында химиклар мәдәниет сорайында ұзайшақ шешеклер ермен шақырып қала. Мұнда сіз шешек үстіру үшін материал бұлдыра аласыз. Шулай оқ білгішлерден файдалы кенгішлер іштір мүмкінлігі де болашақ. Баш қылабыз Қозанда олмашынышан бұлытлы хава күтілі. Орыны білен еңгірі еуі ықтимал, температура 27 градусқа қадар. Дүнияқтан толған жел. Атмосфера басама тірекіміш бағанасының 752 мм тәшкелейді. Хауаның шауыштырма шатымлылығы 50%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінге хава тұрышы тұрына мінәшілер сіздің үлінмейлесен Шарифуллин ұйдым. Исәнімен бұлығыз.